أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барча галәмнәрне юктан бар кылып, иксез-чиксез нигъмәтләре белән ризыкландырып, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомга көнне миңа салаватларны күбрәк әйтегез диде. Башка вакытларда әйтә торган булсагыз, җомга көнендә фәәксиру ди. Фәәксиру. Күбрәк әйтегез ди миңа салаватларны ди. Шуңа күрә бу көндә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне искә алып, аңа тирән ихтирам белән, аны тирән яратканыбыз хәлдә салаватларыбызны әйтсәк иде. Намазда укыган вакытыбызда да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Аллаһуммә салли аля Мухаммад дип укыган кеше Шушы салаватны укый торган кешенең кальбендә пигамбәребезгә карата мәхәббәт булырга тиешле. Шушы мәхәббәтне ул үзен яратуга караганда, әти-әнисен, хатынын, балаларын яратуга караганда да иң өстен мәхәббәт итеп тоярга тиешле. Пигамбәребезнең сүзе безнең өчен беренче урында булырга тиеш. Менә шул вакытта җәмәгать безнең намаз укыган вакытта Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад дип әйтеп, кайвакытта аңламыйча да күп кешенең аңламыйча да уку нәтиҗәсендә килеп чыга пәйгамбәребезгә каршылык, аның сөннәтенә каршылык, аның үзенә каршылык, аның әмерләренә каршылык, шул ук салават укый торган кеше тарафыннан. Шуңа күрә җәмәгать салаватларыбызны әйткән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмне тирән яратканыбыз хәлдә, ихтирам иткәнебез хәлдә, аның сүзен бөтен кешенең сүзеннән дә өстен күргәнебез хәлдә шушылай салават әйтеп Яшәсәк иде шушы салаватларыбызда шушындый мәгънә булса иде һәр барчаларыбызның да. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте. Бу җәмәгать, бу хәдис бик зур безне сагайтырга тиешле хәдис. Бу хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, дөньяда ди, Ике төрле гөнаһ бар, ди. Шушы гөнаһны әгәр дә адәм баласы эшләсә, ди, аңа бу дөньяда ук Аллаһ Тәгалә җәзаны ашыктырырга мөмкин, ди. Бу дөньяда ук җәзаны ашыктырырга мөмкин. Әҗдәру. Бу хәдисне Әбу Бәкра дигән сәхабә риваять кыла. Бу хәдис сахих, Әбу Дәвуд, Тирмизи хәдисләренең җыентыгында килә. Хәдис сахих. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям. Ма мин замбин әҗдәру ән юаҗҗил Аллаһу ли сахибихи ал-укубата фид дөнья. Дөньяда вакытта ди. Шушы гөнаһларны эшләүче кешегә Аллаһ Тәгалә дөньяда вакытта ук җәзаны ашыктырырга иң лаеклы булган гөнаһлар ди. Фиддөнья, дөньяда вакытта. Ахирәткә дә кал мә'a ма яддахиру ләһу фил ахира. Ләкин дөньяда җәзаны бирсә дә, әле тагын ахирәттә дә калдыра. Җәза иттереп шундый зур гөнаһлар, җәза иттереп дөньяда вакытта бирә дә, ахирәт көнендә тагын Аллаһ Тәгалә булды инде, дөньяда газапладым, җәзаладым сине, бетте, гөнаһларың бетте дими, ахирәттә тагын калдыра җәзасын. Мислул баги ва катиатур рахим ди пәйгамбәребез әйтә. Ике гөнаһ. Берсе явызлык ди. Кешеләргә карата явызлык эшләү ди. Һәм икенчесе ди туганлык җепләрен өзү ди. Намаз, ураза, зәкят, хаҗ, зур гыйбадәтләр. Боларны әгәр дә адәм баласы эшләмәсә, шушы гөнаһларын Аллаһ Тәгалә кыямәт көненә калдырырга мөмкин яки дөньялык вакытта җәза бирергә мөмкин. Ләкин шушы ике гөнаһ дөньяда вакытта шушыны эшләүчегә җәзаны ашыктыра, дөньяда вакытта ук. Бу кеше үзенә, үз-үзенә явызлык эшли дөньяда вакытта. Шуңа күрә Пәйгамбәребез сакланыгыз диде шушы гөнаһлардан ди. Иң беренчесе җәмәгать әл-баи явызлык. Менә без җәмәгать җомга саен хөтбәнең ахырында, хөтбә тәмамланыр алдыннан сез аны ул аятны барыгыз да ишетәсез. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Нәхл сүрәсе Умарта корты сүрәсе. 90 нчы аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа я'муру бил адл ди. Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә. Әмер итә ди, гадел булырга ди. Гаделлек белән хөкем итәргә ди. Хатының, балаларың арасында, Кешеләр арасында гадел хөкем итәргә ди. Справедливость. Әмер итә ди Аллаһ субханаху ва тааля. Инна Аллаһ я'муру бил адл вәл ихсан һәм яхшылык эшләргә. Гаделлек. Яхшылык эшләргә ди кешеләргә карата. Вәл ихсан. Аннары әйтә, вә итаи зил курбә. Якын туганнарыңа карата яхшы мөгамәләдә булып йөрешергә ди. Карагыз, җәмәгать, бу аятьтә намаз, ураза, зәкят, хаҗ дигән әйберләр гомумән юк. Бу мөгамәлә, җәмәгать, мөгамәлә кешеләр арасында. Ләкин боларны тыңлаган вакытта менә шушыларны эшләсәң, намаз укымасаң да, ураза тотмасаң да, зәкят бирмәсәң дә, хаҗга бармасаң да, ярый икән, болары кечкенә гөнаһлар икән дип уйларга ярамый, җәмәгать. Болар өстендә ислам дине тора. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди, кешеләргә карата явызлык эшләвегезгә, ди, туганнарыгыз белән араны өзүгә, ди, мин, ди, кагылмыйм, ди. Бәхилләшүне, ризалашуны Аллаһ Тәгалә үзебезгә калдыра. Җәмәгать сират күпереннән чыкканнан соң, кыямәт көнендә җәһәннәм өстендә сузылган сират күпереннән чыкканнан соң кешеләрнең бәхилләшә торган урыны бар. Кеше уйлый мескен, сират күпереннән чыктым, хәзер җәннәткә керәм диеп. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля туктата кайбер кешеләрне һәм әйтә, Андыру һәдәйни, туктагыз әле, җәннәткә кереп китәм дигән вакытта. Сират күперен узды. Бер урын бар, кечкенә генә бер шушындый күперчек. Андыру һәдәйни. Бу ике кешене туктатыгыз. Хәтта ясталиха. Бер-берләре белән бәхилләшкинчегә кадәр дип әйтә. Җәмәгать, күз алдына китерегез шушындый манзара. Кеше үзенең гамәлләре белән горурланып, шатланып, җәннәткә керергә җыенган вакытта аның бәхилләшмәгән туганнары, аның бәхилләшмәгән күршеләре, аның бәхилләшмәгән иптәшләре киләчәк. Ничек түләп бетерергә, нәрсә белән түләп бетерергә дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, изге гамәлләре белән һәм гөнаһлары белән ди. Алтын һәм көмеш йөрми торган вакыт, кыямәт көне. Һәм менә җәмәгать, кыямәт көнендә шушы җәннәткә керәм дигән вакытта теге бәхилләш, бәхилләмәгән кеше синең изгелекләреңне алса, изгелекләреңне беткинчегә хәтле алса, ләкин әле һаман риза булмаса, шушы бәхилләмәгән кешенең гөнаһлары шушы кеше өстенә йөкләнә. Һәм бу кеше җәннәткә керәм дигән вакытта җәһәннәмле була. Нинди зур хәсрәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва янһа ганил фахшаи вал мункари вал баиди". Баи. Фәхиш эшләрдән, бозык эшләрдән. Вәл-мөнкәр һәм начар, харам булган эшләрдән, вәл-бәгъи явызлыктан, рәнҗетүдән сакла, Аллаһ Тәгалә тыя ди сезне. Харам. Вәл-бәгъи. Ахырдан әйтә, я'изукум, Аллаһ Тәгалә сезне үзе вәгазьли. Менә вәгазь. Коръән ул үзе вәгазь. Аллаһ Тәгалә үзе вәгазьли. Ягыйзукум. Нәрсә ди? Ләгалләкум тәзәккәрун. Бәлки сез вәгазьләнерсез. Бәлки акыл фикерләрегезне эшләтеп вәгазьләнерсез ди һәм төзәлерсез ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә. Менә бу аятта мөгамәлә кылын, кыла. Пәйгамбәребез Саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Муаз ибн Җәбәлгә. Муаз ибн Җәбәл дигән сахабәсе була. Ул аны илче иттереп Йәмәнгә җибәрә җәмәгать. Йәмән дигән илне беләсез. Ул вакыттан да христианнар яшәгән. Гарәбиле христианнар яшәгән. Илче иттереп җибәрә Муаз ибн Җәбәл, Җәбәлне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аңа киткән вакытында киңәшләрен бирә. Ул аңа телеңне тый дип әйтә. Аның аңа биргән хадисләрен, вәгазьләрен, нәсихәтләрен без ишеткәнебез бар. Иң беренче барганнан соң аларны Лә иләһә илляллаһка чакыр ди. Лә иләһә илляллаһ дип әйтсеннәр. Шуларны әйтсәләр, ди, намазны өйрәт, ди. Намазга әмер ит. Намаз укысалар, аннан соң зәкят. Иң беренче лә илаһ иллаллаһ. Шушыларны өйрәткәннән соң җәмәгать. Муаз ибн Җәбәлгә әйтә, васыять итеп әйтә җибәргән вакытында. Иттәкый дәгъвәтәл мазлум. Кешеләрне рәнҗетә күрмә, рәнҗет, рәнҗеткән кешенең, ди, рәнҗегән кешенең Аллаһ Тәгалә белән ике арасында пәрдә юк, ди. Рәнҗегән мөселман белән дими җәмәгать, рәнҗегән кеше белән Аллаһ Тәгалә арасында пәрдә юк. Җәмәгать, карыйк, җибәрә христиан иленә. Мөселманнар түгел. Ничек теләсәң шушылай мөгамәлә кылалар, мөселманнар түгел димәгән. Иттәкый дәгъвәтәл мазлум. Рәнҗетелгән кешенең догасыннан саклан. Кай вакытта җәмәгать, мөмин мөселманнар бу мөселман түгел дип рәнҗетергә мөмкин. Ләкин бу кеше хәтта рәнҗегән кеше ышанмаучы кеше булса да, бик каты рәнҗү сәбәпле кайвакытта ишеткәнебез бар, җәмәгать, шушындый кешеләр бар. О Боже, если ты есть, помоги мне дип мөрәҗәгать итәләр. Бу Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итте. Эй Раббым, эй Аллаһ, син булсаң, мине якла. Рәнҗетмә кешене. Саклан ди. Чөнки ул рәнҗегән кеше белән Аллаһ арасында пәрдә юк. Кем генә булмасын. Атеист. Алласыз. Бу Алласыз дип рәнҗетмә. Әйберенә тимә. Мыскыллама. Урлама. Кая барасың, җәмәгать? Хәтта мушрикләрнең Аллаһ субханаһу ва тәгалә мушрикләрнең табына торган сыннарына хәтле Аллаһ Тәгалә сүкмәгез ди. Мушрикләрнең бар төрле-төрле табына торган объектлары. Икона булсын, тәреләр булсын, башка әйберләр булсын. Сүкмәгез ди. Фәясуббуллаһа адван бигайри гыйлм. Алар ди, дошманлык белән Аллаһны сүгә башларлар ди. Ә сез сәбәпче булырсыз ди. Гаделлек белән хөкем ит. Бу кәфер, бу христиан, бу яһүд, бусы тагын әллә кем дип әйтеп рәнҗетмә. Бу мөэмин мөселманның, җәмәгать, иң беренче истә тотарга тиешле әйбер. Әгәр дә рәнҗеткән кеше булса, бу кешегә дөньяда вакытлы газапны Аллаһ Тәгалә җибәрергә мөмкин. Бу гөнаһлар иң лаеклы, ди, аңа дөньяда вакытта газапны китерергә. Икенчесе, катыйатур рахим, туганлык җепләрен өзү, ди. Ничек туганлык җепләрен сакларга? Хәлне белешү, сәлам бирешү, хәлләрне белешеп ярдәм итү, яки акча белән, яки кулың белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Ла ядхулул җәннәтә катигур рахим." Җәннәткә туганлык җепләрен өзгән кеше кермәс ди. Әле алай гына түгел, Аллаһ Тәгалә туганнары белән аралашмаган, болай гына түгел инде, сәбәпләре була, җәмәгать. Сәбәпләре булган өстенә булса да, аралашмыйча ташлашкан кешеләрне, әтисе ягыннан туганнары, әнисе ягыннан туганнары якынрактан башлана, әлбәттә, җәмәгать. Бу кешеләрне хәтта Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла. Мухаммәд сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Фәһәл асәйтум ин тәвәлләйтум ән туфсиду фил арди ва туқаттигу архамакум. Әгәр дә сез ди туганлык җепләрегезне өзсәгез ди, бозыклык кылсагыз ди, Уләикә ләгъәнәһумуллаһ. Аллаһ Тәгаләнең аларга ди ләгънәте ди. Гайшә анабыз радияллаһу анһа әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Аллаһ Тәгалә туганлыкны яралткан. Һәм ул гарешкә ябышып тора ди. Гареш. Аллаһ Тәгаләнең гареше бар, гарешкә ябышкан. Һәм әйтә, Аллаһ Тәгаләгә әйтә. Мән васалани Минем белән берәү йөрешсә, васалахуллаһ. Аллаһ аның белән йөрешер. Мән катагани, әгәр минем белән араны берәү өзсә, туганлык әйтә, туганлык җепләр әйтә. Димәк, бу Аллаһ Тәгалә яралткан бер форма биргән. Ябышкан гарешкә. Аллаһ Тәгалә янында. Мән катагани катаахуллаһ. Берәү араны өзсә ди, Аллаһ аның белән араны өзсен ди. Һәм Аллаһ Тәгалә аның белән ризалаша. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән шулай әйтә. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә берәү ниндидер бер сәбәп белән салкынлык кертсә туганнары арасында, йөрешмәсә, Ачуланышса, бу бәндәгә шулай ук Аллаһ Тәгалә дөньяда вакытта газапны җибәрергә мөмкин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вастәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. Аллаһ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хатынын, безнең анабызны, Гайшә анабызны монафиклар Бозык, күңелләре бозык булган бәндәләр зина кылуда гаепләгәннәр. Зина кылды. Аллаһ Тәгалә аны җиде кат күкләрнең өстеннән гаептән аралап аятны иңдерә. Зина кылды дип сүз таратучылар арасында җәмәгать Әбу Бәкр радияллаһу ганһуның туганы була Мистах исемле. Гайбәт тарата. Мунафиклар арасына кереп, ялгышып, ялгышлык, мунафик түгел, ләкин ялгышлык белән сүзгә кереп китеп, сүз тарата башлый. Шуннан соң Әбу Бәкр радияллаһу ганһу әтисенең улы аңа гел ярдәм итеп тора торган булса, булса да, фәкыйрь кешеләрдән була Мистах. Аңа гел ярдәм итеп тора торган була. Аралашып, һәр айына анарга ярдәм итеп тора, мал белән, акча белән. Һәм әйтә шушынардан соң, Валлаһи, мин синең белән араны өзәм, бүтән ярдәм итмим сиңа, дигән. Шуннан соң аять иңә, җәмәгать. Вә лә йәтәли улул фадли минкум вәссәати. Сезнең арагызда дәрәҗәле булган мал иясе булганнар, ди, туганнары белән аралашмаска дип ант итмәсеннәр, ди. Вәгъфу васфаху, гафу итегез, киң күңелле булыгыз. Әлә тухиббуна ән ягъфираллаһу ләкум. Әллә сез Аллаһ Тәгаләнең сезне гафу итүен теләмисезме, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Пәйгамбәребезгә шушы аять иңгәннән соң Әбу Бәкр радияллаһу анһу әйтә, мин бит ант иткән идем. Аралашмаска. Аллаһ Тәгалә икенче аятны әйтә: "Ва ла таҗ'алуллаһа гурдатан ли айманикум". Үзегезнең антларыгызны, Аллаһ белән ант итүләрегезне Аллаһ Тәгаләне ике арага куеп, сәбәп кылмагыз ди. Сәбәп ясамагыз, Аллаһ белән ант иттем дип әйтеп. Йөрешегез ди. Һәм яңадан Әбу Бәкер шушы аять белән, шушы аяткә буйсынып, бер сүзсез яңадан үзенең мөгамәләсен яңартып җибәрә. Җәмәгать нинди генә, нинди генә дөньяда вакытта бозылышулар булса да, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә араны өзмәскә куша туганнар белән. Чөнки бу Аллаһ белән бәйле. Әр-Рахим, ул Әр-Рахим дигән сүз белән бер туганнар. Әр-Рахим, туганлык, Әр-Рахим, ул мәрхәмәтлелек, ул Аллаһ Тәгаләнең исеме, сыйфаты. Мәрхәмәтлелектән. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да Үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, явызлыктан, фәхешлектән, харам әйберләрдән сакланып, туганнарыбыз белән аралашып, күркәм муамәләдә булып яшәүләрен Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби. Я әйюһәлләзинә амәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд. Кәмә салләйтә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим иннәкә хәмидун мәҗид. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة الله.